Sarman buylarında yergen şahta. Sarmanга bir kelip yaşagan kishi kiri kitarga tilamedilar sarmanlılar. Чынлап та, жер маңның символына әверелгән бу төбәкнең табигаты кешеләренең мөлаемлыгы беренче карашка ук үзенә җәлеп итеп тора шул. Сарман моңны, моң сарманны үз иткән. Хәтта районның гербына да сандугач сурәтләнгән. Ә сарман көе кайсы гына татар аны ишетмәгәндә, кайсы гына милләттәшебез йөрәгенә якын итмәгән. Һәр халыкның яшәү урыны аның күңел кызгысы кебек. Сарманның төзек, чиста, аллы-гөлле йортлары белән балкып торган, шау-чәчәккә төренгән урамнарыннан бер узуга монда нинди кешеләр гомер кичерүен күрәсең. Талантлы, хезмәт сөючән, матурлыкка омтылучан, иртәгесе көнгә өмет белән караучы кешеләр яши Сарман җирлегендә. Мөгаен мондый матурлыкны тудыру өчен ата-бабаң яшәгән, кендек каның тамган туфракны чын күңелдән ярату, туган җирең белән горурлана белү кирәктер. Биредә исә чынлап та горур вә матур кешеләр яши. Бу минем сарманым. Сарманның төп байлыгы минемчә сарман кешеләре. Сарман кешеләре иҗади кешеләр, һөнәрчеләр, тырыш халык. Бөтен яклы, булдыклы халык. Гади кешеләр, акыллы кешеләр. Аларга таянып эшләп бара була. Районыбыз елдан-ел үзәлләнә. Зур гына объектлар саңайларда ачтык. Шәфкать бинасын социаль объектлар арасында Сарманда яңа поликлиника, Жалил поселогында яңа поликлиника. 2 чоңгы базасы. Жалил поселогында без хоккей базасы. Бик күп объектлар тагында ачылып бара. Мин ни өчен объектлар буенча сүземне башладым. Бөтен яклы ул менә кешенең тормыш шартларын майлы хәлгә китерергә дигән формада без дә эшне барабыз. Biz bugün bütün yaklы үсештә 100% газлар кергән. Юллар елдан елга бәләкәй юлларга да барып итәбез. Бүген менә ни кырлык еллар булды, су проблемасы килеп чыкты. Аны да хәл итеп барабыз. Менә соңгы елларда гына без ничә цехны ачтык. Су линиясын. Анда 63 урыны. Хәзер менә пельмен цехларын ачтык. Хәзер колбасны ачабыз. Анда бүген 100-гә якын хатын-кыз эшли. Әле тагын менә бу җәйкенә икенче линиясын килә бетерәбез дә, анда бер тагында бер 40-ка якын хатын-кызлар эшләячәк. Жалил поселогында носки бәйли торган цехны ачтык. Анда 50-гә якын хатын-кыз эшли. Авыллар буенча менә бу программа самозанятость бик файдалы булды. 300-гә якын халык акча алып, мал сатып алып, 1300-гә уже мал саны плюс белән узган елга карата. Авылда эшсез калган икән, без аларга эшләрен табып барабыз. Малында агрофирмалардан сатып бирәбез. Печәнен, саламын, фуражын, сөтләрен җыябыз, тиресен дә җыябыз. Акчасын да вакытында бирәбез. Кемнең теләге бар, без менә шул бөтен яклы ярдәм итәбез. Сарман кырлары буйлап хәзер дөньяның иң яхшы комбайннары, тракторлары йөри. Әлбәттә, аларны теләсә кем кулына тапшырып булмый. Чын белгечләр кирәк. Аларны исә Сарман аграр киллиятендә әзерләп чыгаралар. Яшь егет-кызлар заманча җиһазланган классларда белем ала. Барлык уңайлыклары булган тулай тракта яшиләр. Телиләр икән, спорт залына төшеп төрле тренажерларда шөгыльләнәләр, көрәшәләр, теннис уйныйлар.
Кызларга исә чын хуҗабикә булу өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Сарман аграр киллиятендәге кадәр техниканың әле күп кенә эре хуҗалыкларда да булганы юк. Машина тракторлар, төрле авыл хуҗалыгы агрегатлары рәт-рәт тезелеп киткәннәр. Үз кырларында иген игеп, үз ындыр табагына ашлык кайтарып, игенчелекнең бөтен этапларын өйрәнеп үсә биредә укучылар. Ә инде тәмамлагач, я авыл хуҗалыгына, я нефть эшенә китәләр. Алган белемнәре икесе өчендә кулай. Һәр нәрсә тарихтан башлана бу дөньяда. Бу очракта безне Сарман төбәгенең тарихы кызыксындыра. Ата-бабаларыбыз бирегә кайчан килеп урнашкан? Сарманның шишмә башы кайдан юл ала? Аңа ничә яшь? Сарман төбәгенең тарихын өйрәнүче галим, язучы Дамир Гарифуллинның архивлардан тапкан материалларына караганда, Сарманның нигезләнүенә һич кенә дә 500 елдан ким була алмый. Аны Бәктекәй хан нәселеннән Сарман бәк нигезләгән булырга тиеш дип саный ул. Шул ук вакытта туган төбәгенә нигез салучының шәҗәрәсен дә тизеп күрсәтә. Казан яулап алынганнан соң кашып китүчеләр дә бирегә килеп урнаша башлый. Чөнки урыс гаскәре әле монда соңрак килеп үз хакимлеген урнаштырачак. Галим 500 елдан да ким түгел дисә дә, әле якын тарих хакында гына сүз бара. Әгәр Нөркәй авылы янында табылган таш мамонт сынына карасаң, бу җирләрдә 5000 еллар элек тә кеше яшәгәнен чамалап була. Гәрчә Дамир Гарифуллин бу сынның яшен чама белән шулай билгели. Әмма монысы инде тарихчы галимнәр өчен фикер алышу темасы. Без исә Сарман буйлап сәяхәтебезне дәвам иттек. Бу минем Сарманым. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Дәшә иртәнге намазга бик матур моңлы азан ди Тукайыбыз. Сарман районы өстенә ул 40тан артык манарадан яңгырый. Кешеләргә дөньяның фанилыгын искәртеп тора. Сарман кешесе чиста күңелле, самими адәм. Ул хәтта таныш булмаган кеше белән дә ашылып китеп сөйләшә ала. Сөйләшкәндә исә ул Аллаһыны еш искә алып сөйли. Алла буйырса, Алла риза булсын. Мөгаен, моның да нигезен тарихтан эзләү кирәктер. Бу як әлбәттә инде тарихка карасак тагын үз динен саклап, Казаннан инде яраграк киткән кавым дип тә карала инде. Һәм шуңа карап инде мин үзебезнең халкыбызны диндә Аллаһ Тәгаләгә карата тугрылыклы һәм иманлы бәндәләр. Димәк, иманлыклыгы да ата-бабадан килгән сыйфат. Шул ук вакытта иманны саклауга да зур тырышлык куялар биредә. Инде 100 елдан артык җәйге ислам лагере бөтен республикадан мөселман балаларын җыеп, динебезгә муафиq тәрбия бирә. Мәчетләрдә дин сабагын өйрәнүчеләргә кайчакта урын җитми икән. Татар иманына кайта. Һәм Сарман төбәге бу процесста алгы сафларда тора. Сәнгать халкы дип әйтергә мин аны, Сарман халкын. Бу сәнгать дип әйтүем, менә бу үзебезнең милли традицияларны саклау на күздә тотып әйтәм мин. Чыннан да менә бүгенге көндә әле безнең районыбызда матур итеп, тәмле итеп үзләре ипи пешерәләр. Бу бит үзе зур сәнгать. Шушы төбәктә тууым белән мин әлбәттә бик куркуланам. Безнең халык бит бик тырыш халык, эшчән халык.
хезмәт сөя. Аннан соң чиста күңелле халык, тәрбияле халык, мәгънәле халык. Мин менә форсаттан файдаланып, менә шушы үзебезнең районыбызның юбилее уңаеннан үземнең халкыма иң беренче сәламәтлек телим. Әлбәттә инде җан тынычлыгы телим, күңелләрнең матурлыгын телим, байлыгын телим һәм иманлыклыгын телим. Киләчәктә дә безнең Сарман һаман шулай гүзәл булсыны, чәчәк атсыны. Минем халкым бай яшәсен, матур яшәсен. Менә бу минем иң изге теләкләрем. Кешенең тереклеге өчен менә көн сайын шушы икмәк кирәк. Икмәк бөтен кешегә баш инде ул. Шуңа күрә хатын-кызның төп эше ипи салу. Ата-баба йоласына тугырлык саклап гади генә, әмма ниндидер кызыклы, үтә җитеш тормыш белән яши Сарман халкы. Табынына мичтә күпереп пешкән, бисмилласын әйтеп үзе салган икмәген чыгарып куя, кунак каршылый, дусларын сыйлый. Ишек алды тулы кыш корты, абзары тулы мал туары. 40 эше 40 якка ярылып ятса да зарланмый ул. Тормышыннан тәм таба белә. Хәтта сыерына да матур сүзе бар аның. Уңган, тырыш кеше ул Сарманлы. Үз көнен үзе күрә белә. Яртындагы бакчасына парнигын куеп булса да, ел узын кыяр помидорын, чәчәген үстереп сата, яңадан яңа технологиялар өйрәнә. Шуңа да тормышы муланың. Тик ятсаң китереп бирүче юк бит, диде миңа бер эшмәкәр, һәм эше буенча ашыгып китеп тә барды. Сарман кешесенә тик кенә китереп биргәннәрен көтеп яту хас түгел шул. Ул һич югы йорт подвалында гөмбә булса да үстереп сата. Әмма кул сузып сыранып йөрми. Малын асрый, сыерын көтүгә куа, каршы ала, игенең игә Сарман кешесе. Бу яктан ул башка төбәк татарыннан аерылып тормый кебек. Мөгаен зарлана белмәве, эшенә чын иҗатчы кебек каравы белән генә бераз аерыладыр. Бу минем Сарманым. Сарман һәм иҗат, Сарман һәм җыр аерылгысыз. Иҗатка омтылышы исә аның хезмәтенә дә күчә. Сарман кешесе эшенә дә, тормышына да иҗади карый. Көн күрешен үз куллары белән бизи. Йыртынык, каралты курасы тизек булу гына җитми бу аяңма. Матурлык та кирәк, иҗат та булсын. Шул ук вакытта Сарман кешесе тыйнак, үзенең осталыгын күрсәтеп мактанып йөрми, бары кешеләргә гүзәллек кенә бүләк итәргә тели. Шушы гүзәллек аша ул татарлыгын, ата-баба йолаларын, һөнәрләрен саклап калырга тырыша. Мине чәчәк үстерә дип бирделәр. Чиләкләргә кадәр чәчәкле, киянтәләр чәчәкле, бер чәчәксез әйбер дә юк бездә. Шуңа күрә әйтә торганнардыр инде. Бик матур яши безнең Сарман халкы. Җырга, моңга, матурлыкка гашыйк. Шын татар районы инде ул безнең район. Татар авыллары алар бик матур инде. Эшчән халык, булган халык, чиста халык. Менә бит, мисалы да күз уңында. Матурлыкка күмелеп яшәү исә кешенең үзен дә бизи, башкаларга карата мөгамәләсен дә үзгәртә. Шуңа да кулымны йөрәгемә куеп әйтәм. Бик матур кешеләр яши Сарман төбәгендә. Биредә осталарны дөнья бетереп эзләп йөрисе дә юк. Алар һәр авылда бар. Үзләренең һөнәрләре белән дөньяны бизиләр. Әле җитмәсә, Сарманлылар көчле дә. Нинди генә авырлыкка очрасалар да җиңеп чыга беләләр. 92 елда апрель аягында бір аяқны кестілер, тромбы болып. Октябрь айында солық жылына екінші аяқны кестілер. Сол операциядан соң енді врачлар шаммадылар, 3 тапқыр кестілер бір аяқны. Енді бұл кісі үлә, шыдай алмай бұқатлы турабыға алып қайтып кетігіз. Онда өлген шейінде өлер. Қадыр мына 20 ел бола, әлі де қыман яшайым, қыман іслейм, Алланың рахматы білән. Мен электрик болып ішәдім, мұндай бірлер ісләмей береймен деді. Ясасай бірлер, түске кірі, міне, нәрсе ясасы, көзіне жұмып тұрам, көз алдына келіп баса.
Құмған ясауын енді мен бір 20-25 жылылық башылаған едім бағайын. Ол бұрынғы хәнәр енді ол қалайшыларыны менің аны қатының әтесі бабайдан көріп, шунdan ясай башладым енді мен. Қазағыр. Ол мен алып башқа ішке үйренді деймін. Қойсы, неге шушысы жоқлар ақшаман тайылды енді мен. Қызлар кеуге кеткенде, әбейсәбейлер шында заказ беріп тұралар енді. Жаны шыңгіне көбірек. Тимершінің эшләвен қарап тұруы күңелле. Гади генә тимер кисәге аның кулында бөгелә сыгыла торгач, җанлана һәм матур капка кыймаларга, урамны бизәүче чәчәк савытларына әверелә. Һәркемнең үз һөнәре, һәркемнең үз осталыгы. Әмма алар барысы да бер максатка эшли. Туган җирне, якташларның тормышын бизәү. Мөгаен, моннан да матуррак ният булмыйдыр да. Бу минем сарманым. Сарман нефт белән игенчелек җитәкләшеп йөрүче районнарыбызның берсе. Тук башаклы иген кыры буйлап комбайн ашлык сугып бара. Янәшәсендә нефт кудыргыч эшләп тора. Юк, алар бер-берсенә кымашауламыйлар, киресенчә ярдәм итәләр кебек. Бөтен яклы, мен әйтәм, ярдәм итеп баралар. Менә соңгы елларда бөтен садикларны ремонтладык. Анда бик байтак акчалар чыкты. Хәзер менә су линияларын алыштырып барабыз. Соңгы елларда без бер 60-ка якын километр полиэтиленга тузган трубаларны. Авылларда, Сорманда, Җәлилдә, кайда гына карама, безнең нефтчеләребез ярдәм итеп бара. Юллар, асфальтлар, бөтен яклы. Мин шуңа хәтле шаттанып әйтәм бу сүзләрне. Мин просто рәхмәтле. Генеральный директор Шават Федорович, өзебезнең депутатыбыз ул. Ярдәмчеләренә, үзебезнең эмгәдә начальнигына, коллективына. Кичке шәфәк нурларында, кыр уртасында басып торган нефт кудыргычларның үзендә бер моң бар. Әллә соң бу моңлы Сарман төбәгендә генә шулай күренәме? Җәлил бистәсен Сарман нефтчеләренең башкаласы дияргә дә була. Ул үзенең барлыкка килүе белән үк кара алтынга бурычлы. Биредә бер генә дә төзек, матур булмаган бина күрмәссең. Урамнары чиста, киң, уңайлы, спорт сарайлары, мәктәпләр, балалар бакчалары, мәдәният йорты барысы да нефтчеләр кулы белән торгызылган, төзәтелгән, бизәлгән. Сарман җирендә 51 ел нефть табабыз. Шул вакытта Сарман халкы шул җирдә иген үстерәләр. Татнефть системасында 9 году арасында иң зуры безнең Җәлил нефть идарәсе. Без Татнефтьтә табылган нефтьнең 18% ансы инде безнең өлеш. Татнефть иң менә социаль ориентированный компанияларның берсе, чөнки безнең менә нефтчеләр эшли торган җирдә төзелгән шәһәрләр, поселоклар, юллар, аларның барысы да нефтчеләр көче белән, нефтчеләр акчасына эшләнгән эшләр. Менә шул Җәлилне алган чакта да Җәлил бу нефтчеләр бистәсе үткән ел безнең Җәлил 45 еллык юбилеен үткәреп китте. Ну юбилейлар үтәләр дә китәләр. Ну юбилейларга эшләнгән эшләр, алар барысы да кала. Әгәр дә аны саный башласаң, ул эшләнгән эшләр бик күп. Сарманны ремонтлауга, Сарман җирлегендәге авылларга күп ярдәм ителә. Анда инде безнең халык депутаты, генеральный директор Тахаудинов Шават Фахразович ул нык ярдәм итә. Быел гына 16 миллионнан артык акча белән Татнефть ярдәм итте. Сарманда бик талантлы халык. Һәрберсе дә җырлый, язучылар күп. Сарманның гербында анда нефть, башак и сандугач. Сәнгатькә Татнефтьнең ярдәме санап чыксаң, алар бик күп. Җәлил нефткә генә килсәң, менә безнең үзебезнең Сәйлән ансамбле бар 2006 елны. Шат Фахразовның ярдәме белән без аларга бик зур суммага өр-яңа инструментлар алып бирдек. Аңардан башка бездә менә поселокта духовой оркестр бар. 2 танцевальный ансамбль бар. Берсе Карамель, берсе Апрель.
Конкурсларда алар еш кына жеңип кайталар. Менә үткән конкурсларда чит илләргә җибәрәбез. Анда да жеңип кайткан чаклары булды. Шау шәшәккә күмелеп утырган бу кечкенә генә шәһәрчектә яшәү мөгаен бик уңайдыр. Гәрчә безнең китәсе килмәде. Әмма Сарман буйлап сәяхәтебезне дәвам итәсебез бар иде. Юл уңае нефт кудыргычлар безне башларын иеп озатып калды. Эшли белгән кеше ял да итә, кунак та каршылый, бәйрәм дә оештыра белә. Әгәр кайчанда булса Сарман Сабан туена барып чыксагыз, моны һич шиксез үзегез дә аңлар идегез. Гадәти бәйрәм генә түгел бу, ә чын тантана. Монда эштә уңганнарны олылау да, өлкәннәрне хөрмәтләү дә, ата-баба йоласына тугырлык та чагыла. Мәйдан гөрли, гыжли, күңел аша. Җилдәй җитез тулпарлар узыша, көрәшчеләр бил алыша. Һәр кем үз һөнәрен күрсәтергә, якташлары белән уртаклашырга омтыла. Бер генә килгән кунакны да игътибарсыз калдырмый кунакчыл Сарман халкы. Татлы сые табынында, җылы сүзе телендә, истәлеккә бүләге кулында. Бу Сарман бәйрәме, бу Сарман кунакчыллыгы. Үз җирләрендә генә түгел, чит төбәкләргә кунакка барып та барысында таң калдырып кайта Сарманнар. Алар тизегән татар йорты инде Россиянең ничә каласын әйләнеп чыкты. Санкт-Петербургта иң яхшы милли күргәзмә дип табылды ул. Хәтта аны сатып алып калырга да теләгәннәр, әмма Сарманнар акчага кызыкмаган. Матурлыкны кире алып кайтып, үз җирләренә тизеп куйганнар. Кирәк булса тагын алып барырлар. Татарның ничек матур яшәвен бар халыклар күрсен, белсен, көнләшеп карасын. Табанга дәшеп кояш балкый, болыннарда чәчәкләр үтә. Зилегеләрне ялган, курырга иде җир шары. Үстен иде дөнья сабан уйлы. Сабан туйлары шаулап гөрләп узып кына китә, керәшеннәр кичке Петрау бәйрәменә җыела. Алар да халкыбызның гырыф-гадәтләрен саклый, туган якка дан җырлый. Монысы да Сарманның кабатланмас бизәкләренең берсе. Безнең ил уйнап көлләр җирдә, безнең ил саны дугаш сайрар җир. Кайчандыр ата-бабаларыбыз баскыннан качып шушы җирләргә килеп урнашкан, ел язмасын язып җибәргән. Әмма һәр сугыштан да качып калып булмый шул. Бөек Ватан сугышына 7 меңләп ир-атын зата Сарман. Шуларның күпчелеге туган җиргә әйләнеп кайтмый. Әмма алар онытылмаган. Сарман уртасына республикабызның иң матур һәйкәлләренең берсе булып янәдән торып басканнар.
Товарищ глава администрации, парад, посвященный празднику Победы, построен. Менә бу кораллар миңа бик танышлар инде алар. Алар безне саклап та калдылар, дошманны җиңүгә дә ярдәм иттеләр. Бу кораллар безнең кулдан үткән нәрсәләр. Менә мин бу музейның ачылуын күптән көткән бер кеше инде. Мин 13 ел район ветеринар советы председателе булып эшләдем. Biz Tataristan күләмендә районна 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче урыннардан бер дә вакытта төшермәдек. Мине җыелышларда Казанга баргач һәр вакыт мактап сөйләрләр дә Сәгъдәтовның Дом музее юк, Сарманның Дом музее юк дип курларлар иде. Менә таки музей булган инде. Бу музейны оештыруда катнашучыларга, шушы кадәр матур музей оештыручыларга, хакимият башлыгына бик зур рәхмәт. Бителдә һәм Тунай ярында уятма йокласын син ана, айларны, елларны санап бар, күңелдә һаман яшь гел бала, кайтмаган солдатлар. Үткәннәрен онытмыйча, тарихын музейларда саклап яши Сарман. Шул ук вакытта киләчәгенә дә өмет белән карый. Яңа буын, дәвамчы варислар буыны тәрбияли. Балалар бакчаларыннан ук башланган тәрбия махсуслашкан лагерь мәктәпләрдә дәвам итә. Спортның нинди төре кирәк? Рәхим ит, сиңа ишекләр һәр чак ачык. Сәнгать кызыксындырамы? Рәхим ит, яшь талантларны ачыклау бәйгеләрендә катнаш. Телисең икән, данлыклы якташыбыз Илһам Шакировның үзен чакырып хәер фатихасын алырсың. İlham abay, tanış buluyuk. Benim de ismim İlham. Eyde İlham, onda bizge sokulgaçlar bilgenler diler. Assalamu alaikum, yoktaşlar. Sarman benim için bik yakın. Bu özümün repertuarıma Sarman kiyin alıp, bunlar boyunca yırlap yürüyle gitmeyene değil. Bütün sayıklar sayın eğlenip çıkıp şekillerde bulup, şu Sarman kiyin yırlamışı gitkenim bulmadı. Менә безнең якташлар, Сарман якташларга инде һәр вакытта шулай көр күңелле, Сарман киң җырлап, бер-бер белән тату булып яшәүләрен теләрем. Җырлый белгән кеше, сәнгатьне яраткан кеше, ул явыз була алмый. Алар һәр вакыт бердән булалар, мин белә белгәннән бирле, бердән булалар һәм бер-берсенә авыр сүз әйтә торган халык түгел, һәм бер-берсенә ярдәм итеп торган халык. Менә шул яктан her kimge de şunu tilerim min. Sarman narkılık bulup tilerim. Bu benim Sarmanım. Кайсы як шишмәләренең суын эчеп үстең ди безнең халык. Чөнки кешенең эчкән суының сафлыгын аның күңел паклыгы белән тиңли. Шилтирәп аккан көмеш сулы шишмәгә су алырга килгән татар кызыннан да гүзәлрәк күренеш бармы икән бу дөньяда? Тешләрне камаштырырдай салкын туган як тизләве суыннан да татлырак су буламы икән? Ата-баба көн итәр өчен яңа урын эзләгәндә беренче чиратта аның суына игътибар иткән. Мулмы? Сафмы? Халкына муафикмы? Сарманда шишмәләр күп һәм гаять матур итеп эшләнгән. Исемнәре генә дә нитра: Акбузат, Кара Каршы, Олы Яр. Шишмә. Бу сүзнең үзендә үк ниндидер тылсым, романтика бар сыман. Шунда ук күз алдына кич кырын су алырга килгән шибәр кызлар, аларны бер күреп калу өчен генә булса да көтеп торган гаяр егетләр күз алдына килә. Менә шушы романтиканы үз карасыдай саклый белән моңлы, саф күңелле, ачык йөзле сарманлылар. Сарманга бер килгән кеше кире китми диюләре дөрес ахры. Нигәдер китәсе килми бу төбәктән. Әмма китәргә кирәк. Көмеш сулы шишмәләрен шилтиратеп,
тук башаклы иген кырларын шаулатып, нефт кудыргычларын шайкап, Сарман туфрагы кунаклары белән саубуллашып калды. Әмма озаккамысың? Алда әле аны тагын бәйрәм тантаналары көтә, тагын кунаклар җыелыр, җылы, ихлас сүзләр әйтелер, изге теләкләр теләнер. Алар барысы да кабул булсын иде. Бәйрәмең мөбарәк булсын, Сарманым. Хуш киләсез. Түрдән узыгыз, кадерле кунаклар.